Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Шундый кешеләр була, җирдә якты эз калдырыр өчен, матур эшләр өчен туган. Студиябезнең кунагы нәкъ шундыйлардан. Күп кырлы талант иясе, тирән тамырлы нәсел дәвамчысы, Башкортстан Республикасының мәгариф отличнигы, югары категорияле сынлы сәнгать һәм технология укытучысы Раушания Фирдәвес кызы Габидуллина. Раушания ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Бик шатбыз сезне күрергә бүген студиябездә. Сез Башкортстан якларында туып үскәнсез, гомерегезне шунда кичерәсез, милләтегез белән татар. Бүгенге көндә сез безнең республикабызда кунакта. Аның килеп чыгуы үзенчәлекле, кызыклы. Менә тамашачылар белән дә таныштырып китсәгез иде. Күптән түгел безнең якларга Фәйзрахман абый кунакка килде. Фәйзрахман абый кем була инде ул? Фәйзрахман абый ул минем дүрт туган абыем. Бер авылда балачакта бергә үстек. Ул да рәссам, мин дә рәссам булдым. Шуннан безнең бер төрле кызыксынулар, бер төрле тарихыбыз, бер төрле тамырлар. Ул миңа менә үзенең әле соңгы тапкыр иҗат иткән җиреннән Мингәр дигән менә шу китабын алып килде миңа бүләк итеп. Мин ул китапны карап чыктым, ул бик миңа ошады. Менә шундый җирләр бар микән дидем. Бу әкият, бу шул кадәрле Дубайда кирәкми, Швейцариядә кирәкми. Минем дөньяда иң матур авылларның берсидер дип тә әйтсәм, ялгышмамын дип уйлыймын. Җырларда җырлыйлар бит. Ямлы миңа үз иемдә бәрәңге бакчасы да. Бәрәңге. Монда бик үзгәрешләр күп, шул кадәрле космический уровеньда дип әйткәндә дә була. Ни өчен дигәндә, менә шушы манара авыл тирәсендә, шәһәрдә булмаган манара. Ул ничә метрга, 8-6 метрга биегрәк тә. Ул аның ише җиһазы кирип күрү белән икенче төрле дөньяда дип үзеңне хис итәсең. Шул кадәрле анда булдырылган эшләр барсы да алар Җәүдәт Миннәхметов эшләре икән. Менә шундый кешеләр, Җәүдәт Миннәхметов кебек кешеләр дөньяда күбрәк булса, безнең бар җирдә, Россиябездә шул кадәр җирләр күп булыр дип уйлап куйдым. Сез үзегез дә бит, Раушания ханым, шундый затлы нәселдән киләсез. Генерал Чанышевлар, Шәйхзада Бабичлар сезнең нәселдә булган, шулай бит? Шәйхзада Бабич ул безнең нәселдән, генерал Чанышев уже минем балаларым керә. Минем ирем ягыннан, аның ягыннан да бик күп шәхесләр, бик күп кешеләр данлыклы. Әйткәнемчә, сез укытучы, 35 ел гомерегезне укытучы һөнәренә багышлагансыз. Һәм әнигез дә укытучы булган, кайнанагыз да укытучы булган. Шулай да сез баштан укытучылык турында хыялламагансыз икән. Сез рәссам, сынчы, архитектор булырга хыяллагансыз бугай. Әйе. Ни өчен дигәндә, әнине бик сирәк күрә идек. Ул иртән китә укытырга, йөгереп кенә кайта да, беренче эшли дә, яңадан китә. Я полет учебалар үткәрә, я бәйрәм әзерли, я доклад сөйли. Аны без бик сирәк күрә идек. Я камыр басканда, эпи пешергәндә генә күрмәсәк, күрмәдек. Мин әйтәм, юк, укытучы булмам дидем. Син кая китәсең диде. Синең җиде нәселең генә түгел, әллә күпме нәселең укытучы булган, син дә укытучы буласың диде миңа. Безнең Ирназар Кортатай, ул әле Татарстан җирлегенә керә. Минзәлә өязендә әлеге көндә әйткәндә министр образования кебек кеше булган. Ленинның атасы кебек образованиега бәйле шундый бик зур кеше булган, шәхес булган. Аның балалары да, аныклары да күбесе шушы юлны сайлаганнар. Сез скульптураларда ясыйсыз икән. Анысы менә шундый менә керамика белән шөгыльләнәсез, макраме, флористика, күннән мозаика ясыйсыз, роспись, лоскутлардан тегү белән шөгыльләнәсез, йоннан рәсем ясыйсыз, һәм башкалар. Менә бу бөтен юнәлешләрне бер кеше ничек сыйдырып бетерә ала икән?
Біз барыбыз да шулай, менә безнең абыйлар да шулай, мин дә укытучы буларак бу әйтәләр ирләргә 70 төрле һөнәр аз дип, безнең һөнәрләрдә 70 төрледән генә туктап калмый шикелле укытырга булгач, аларны белергә кирәк. Барсын да. Белмим икән, алам да, өйрәнәм дә, балаларга өйрәтәм. Һәрбер баланың теләге шулай кабул була. Алар бит миңа киләләр иде, түгәрәкләргә, Рушания апа, без шуны беләсебез килә, өйрәтегез әле. Мин белмим дип әйтә алмыйм бит аны. Мин аны белергә тиешмен, мин аны өйрәтергә тиешмен. Рушания ханым, сезне Башкортстанда телче, галим дип йөртәләр. Сез менә сүзгә карыйм да дисез. Аның мәгънәсен, аның килеп чыгышын шундук раслый алам дисез. Һәм бу ниндидер тирән белемнәр дә кирәкми аңа. Мин бу информация үзеннән үзе килә дип әйтәсез. Миңа калса бу үзе ниндидер бер могҗизага охшап тора. Бу сәләт каян килгән? Электә шундый сәләт бар. Минем әтием дә күп ходячий энциклопедия дип йөртә торганнар иде. Яни дә укытучы булгач, һәр вакыт мин менә шушы круг та үскәнмендер. Соңрак инде үземнең тәҗрибәләрем күп җыелды. Соңнан мин уйлыйм инде үземчә Кот Леонардоны күп кеше эзли, мин шуны тапканмындыр дип тә уйлыйм. Менә язып чыксам, карасалар, тикшерсәләр, бәлки шулай да буладыр ул. Бурынкы вакыттан, менә 10-12 мең ел элек, идоллар вакытында, китап фәлән булмаган вакытта, барысында идолның гәүдәсенә сызылган булган знаклар, тамгалар. Менә шушы тамгалар 3 кенә булган ул. Берсе кояш, берсе җирдә булган бүтән материальный мир дип әйтәбез инде. Өченчесе ул безнең тарих, ул безнең тәрбия, ул безнең киткән гасырларда калган предки, ата-бабаларның бүтән булмышы, бүтән белгәне, бүтән һөнәре безгә күчкән. Менә ул тоже бик зур мир, космос белән бер. Кояш дигәне без ул космос була. Моны мин архитектурада аңладым. Безнең укытучыларыбыз бик талантлы булды, бик шундый укытучылар булды. Менә 3 университетта укыдым, өчесендә дә шундый кешеләр бар иде. Әле дә бардыр инде. Мин шуларны бик аңларга тырыштым. Менә аларның да миңа бик күп ярдәме тигәндер димен. Миңа бик кызыксынмый торган бер тема, долмены, мингир, долмены, крумлихи диләр. Ташлар торамы? Тора. Аны беркем дә мәгънәсен белмәй. Мин шуларны тырыштым белергә, ни өчен алар әле дә бар җирдә язалар, мәгънәсе билгесез, ни өчен аларны төзегәннәр. Бәлки безнең цивилизацияда төземәгәндер, белмиләр. Мин шуларның нәрсә аңлатканын белеп калдым. Алар әлеге булган, бүтән булган сүзләрнең тамыры менә шушы иде. Архитектурада шуннан чыккан, бүтән сүзләре дә чыккан. Ул безнең естествознаниянең иң төп табигатьне аңлый торган, аңлата торган, ул беренче китаплар, беренче знаклар, беренче менә шундый иләр. Аннан уже койда Египет культурасында ул айырыла. Алар шушы знаклар күбәя башлый. Алар Алла исемен йөртә һәрбер билге. Ул билгеләр күбәя, мәгънәсе бутала. Менә шаманизм, анда тоже бик күп билгеләр. Анда 30 төрле. 30 төрле билгедә бит бик кыен аларның мәгънәсенә төшергә. Аларның ул бит бүтән анда галәм, бүтән җир асты табигаты
күзалланган. Бик ауыран аңлар өчен алай. Менә 3 төрле билгегә бүлгәндә бөтен 80 мең дип 80 тел дип кенә алганда бик ниләрне аларның сүзләре бүлгәндә ул бик җиңел булып чыга минем өчен. Менә шушыңа төшенеп, мин сүзгә карап, менә шулай расшифровать итәргә өйрәндем инде. Менә тамашачылар өчен берничә мисал китерә алмассызмы икән? Менә неге этимология дип әйтәбез бит, этимология. Ул безнең өчен чит теленнән килгән кебек. Этимология, әйтем алу логикасы. Әйтем алу. Этимология. Этиология ул әйтә алу логикасы була. Әйтә алу. Ул философиягә керә уже. Ул белем. Шуннан күп сүзләрне безгә этруск культурасыннан килгән диләр. Этруск культурасыннан симпозиум дигән сүз. Симпозиум ул менә төп татарчалаштырып әйткәндә эшем посум дип атала. Эшем посум. Эшем дигәне ирләр җыелып, зур җыелыш ясап, анда виноградтан эшләгән вино эшләп, посум дигәне постный, ул элек симез ит дип аталган. Ит ашап ичеп, пир ясап, бик зур сорауларны, бик зур проблемаларны эшләгәннәр. Менә шушы эшем посум. Бу сезнең туры китерүгез генәме? Нигез бармы бу сүзләрегездә? Мин уйлап чыгармадым, ни өчен дигәндә шундый онтылган галимнәр бар. Әле мин монда әйтмәдем. Кнорозовтан башлап, ул майя культурасын бер кеше дөньяда, бер кеше Кнорозов рус ул милләте белән майя халкының язуын укыган. Менә шулда ул 3 знакка таянып укыган шуларны. Укып биргән. Шуннан бу 3 знакны Леонардо да Винчи да белгән диләр. Менә эзлиләр, аны таба алмыйлар. Менә философия диләр. Философия ул Рафаэль София дигән 2 сүздән тора. Ул соңгы сүз инде. Ул бу сүзгә бары тик булса кирәк 2000 ярым ел бу сүзнең мәгънәсенә. Рафаэль ра сүзе төшеп кала, фаил семейное счастье русча әйткәндә. То есть гаилә бәхете дигәнне аңлата. Ул йорт төзеклендерү, ул гаиләне булдыру, София софлыкка ия дигәнне аңлата. Менә 2 сүздән философия килеп чыга. Менә латин диләр. Латин теле бер кашында имеш латин халкы булмаган теле бар. Кая булган халкы. Ул мин уйлаганча латка индирилгән канун шушыңардан чыкмаска кирәк. Менә бу сүз шулай төзелгән дигәнне аңлаткан. Санскрит шулай сонга кирт дигәннәгә. То есть сонга кертелгән, бу башка сүзне ярамаган. Иң гади тел белән әйткәндә, безнең нәниләр әйтә торган, карт әниләр тузга язмаган сүзне сөйләмә дигәнне. Олама сүзне тузга язмаганнар, агышка да кырып язмаганнар олама сүзне. Гел яхшы сүз, ул аллалар сүзе булган. Менә ул 3 знакка туры килә. Сез теркәп барасызмы менә бу үзегезнең мәгълүматларны, белемнәрегезне китап бәлки? Яза барам. Менә собада яшиләр, мәгънәсен белмиләр, аны югалтканнар соба дигәнне. Гади тел белән әйткәндә ул була союз силы и знание. Знание дигәне ул кош сүрәтендә була. Кош ул кояш белән раслана, канатлы, я ул ябалак, я ул лашын, я ул бөркет, ул знание. Шушы бик матур мәгънәле. Бик матур мәгънәле булып килеп чыга. Сезнең күп кенә шәхси күргәзмәләрегездә оештырыла икән Башкортстан якларында. Украшениялар буенча һәр вакыт беренче урыннар алам. Анда мин Магнитогорский педагогический университет биткәндә,
диплом эшен татар орнаменты буенча эшләдем. Мин бик күп эшләр алып килдем, куйдым. Шуннан дипломга килеп җиткәндә уйлыйлар инде. Хәзер нәрсә эшлисез дип. Мин моны күрсәтәм, тегене күрсәтәм. Бу бар, моны беләбез, диделәр инде. Шуннан бөтен нәрсәне бер туздырып ташладылар. Шуннан хәзер ни диделәр. Сез кем? Диделәр. Националист буенча. Мин татар. Мен татар культурасын беләсезме? Мин телендә өйрәнмәдем, белмим бит әле. Татар телен укытышым шундай иде. Римма Акимовна әйтә, син белмәсәң үзеңнең телеңне, син кем теленне белергә тиеш ди. Менә укы, бел ди, үзеңнең культураңнан тап дибер кирәк ди. Безнең татар культурасы буенча бер әйбер бездә юк диде. Шуннан хәзер бер елдан соң килдем. Бу бит инде 3-4 курсларда булгандыр. Алып килдем, тегеләрне шаккатты. Бер елда шуны эшләдеңме ди. Төрле бизәкләрнең мәгънәсен табып, менә шулай нык кызыксындырды татар культурасы. Ни өчен дигәндә, за Уралым бит инде Магнитогорский. Ул якта татар культурасына кызыксынган кешеләр күп булды. Минем черновикларым ашаклы алып үттеләр. Шак катырганы, иң гаҗәпләндергәне нәрсә булды безнең татар мәдәниятен өйрәнгәндә? Кеше үзенең бөтен табигатны аңлавын бизәк куша биргән. Ул һәрбер бизәк бер нәрсә аңлата, ул бик күп мәгънәле, бик күп бер бизәккә карыйсың, әле ул кош, әле ул әле хайванга охшаган, әле кешегә охшаган, әле кеше бите. Ул анда Өйрәнергә дә. Рушания ханым, менә сезнең исемегез Якты Нурлы дигәнне аңлата. Менә алдагы көннәрдә дә шулай нур сибеп яшәгез. Сезнең якларда әйтәләр, рәхмәт зур итеп дип әйтәләр Башкортстанда, шулай бит. Менә килеп бүгенге тапшырылга тамашачыларны үзегез белән таныштырганыгыз өчен, әңгәмә кырганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Бүген безнең студиядә Башкортстаннан килгән кунагыбыз Раушания Фирдәүс кызы Габидуллина булды. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗан сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән